Әвәл-әвәлдә, әл ул вақытта, сізнің ата-бабаларыңызда туымаған жырда, ерлі, мұллы ерінде, әтем аяқта басмаған сахраларында, кеше үтіп чығалмаслық қойы чытырман урманларында, зур, ұлы батқақ сасларында, иксіз, шексіз жайып бітір алмаслық жиләклі. Олы дәриятай күлләре білән бай болған. Зор да түгіл, кечкене де түгіл бір авылда. Яшәгәндей бик тә гади һәм ярылы егет. Исеме булган Ягәтәй. Ягәтәйнең ата-анасы да, туган-тумачалары да бу якты дөньяда инде күптән юклар ди. Аның тәбәнке, кечкене өйе ярдыла җиргә баткан, бычмаклары ишелергә торган. Стена бычмакларының нүкләрен кошлар чукып, тишек ясап, бер ягынан очып, икенче ягынан очып чыгып киткәннәр. Ягәтәй үзе тусып барган камыш түшәгендә уранып йоклый да йоклый икән. Йоклап туйгач, торып утырган, дөньясына бер кинәнеп, рәхәтләнеп кирелгән, аусын сур ачып иснәгән дә, чыгып баскан урамга. Кайда бара, нишлей, үзе дә белмей, бара да бара ди. Кырык ямалы чалбары аяк тонын җилбердәтеп, аяк табансыз аяк киемен шапылтатып, рәхәтләнеп бара да бара икән ди. Бара торгач, юл читендә, әллә инде кирәкми дип атылган, әллә инде балачага уйнап онытылган, чүпрәктән тегелгән курчак күреп алган. Курчакны күтәреп алган, каккан, суккан, шыбырган, сыйпап та куйган. Курчакка карый икән. Эй, курчак инде, курчак! Ис китмәле матур ди. Менә бер шабаласы белән йотарлык ди. Караган сайкел корыйсы гына килеп тора ди. Инде Ягәтәйнең курчак кызга күзе төшеп яратып киткән һәм ялвара башлаган. Курчак кызый, курчак кызый, миңа хатын буласыңмы, миңа барасыңмы? Бер туктаусыз кабатлый. Кабатлый торгач, бер заман. Ишетәр, ышанасызмы, юкмы? Курчак кыз телгә килгән. Менә кәмәт. Ягәтәй дигән. Мин риза. Тик минем дә бер шартым бар дигән. Әтәм сатлар, әтәмнәр кебек кияү бүләк итеп, минем дә камыштан үрелгән балта киясем килә. Курчак әйтеп тәбетә, Ягәтәй масайытсыннан курчакны күтәреп ала да су буена чаба. Курчак кызны яркырына утыртып куя. Үзе суга төшеп, камышны өзеп ала да, боргалап, сыргалап, камыштан йөзегүрә башлый. Бу вакытны ярга тибрәлгән тулкыннар, шаян тулкыннар курчак кызны ичкә тирәнрәк үстери башлаганнар. Менә вак тулкыннар курчак кызның тубыгына җиткән. Инде Ягәтәй йөзекне ясап бетеп, бүләк итеп бирим дип борылса, нәй күзе белән күрсен, су курчак кызның күкрәгеннән баскан. Эй, аттыры Ягәтәй, эй, талпына, талпына. Курчак кызның ең очынан эләктереп ала. Курчак кыз, курчак кыз, курчак кыз, китмә, китмә, зинһар, калтырма мине ялгызымны. Хатыным бул, бичәм бул. Менә бүләгемне ал. Курчак кыз. Эй, Ягәтәй, Ягәтәй, кайта күргәнең бар. Әтәм саты белән янсыз курчакның бергә булуларын. Тәкъдирдә дә ясылмаган. Шулай да мин сиңа рәхмәтлемен. Алта мин әтәм мәхәббәтенә карап кызыга идем. Янсыз йөрәкләрдә талпына иде. Хуш дигәндә патканда киткән. Ягәтәйнең кулында өзелеп калган, җиңе төшеп калган.
һәм бәхет құшын ұшыруына егәтәй хиссіз қалған. Менә шушы Курчак батқан сау төшішні хәзір авыл халқы Курчак төшіш дип атый. Жәйнең ісі күннәрендә бу җиткән кызлар сау кіріп чықсалар, матурланып, сафланып чыгалар ди. Ярда басып тұрған егәтәй һәр кызның йөзенә карап, үзенең мәхәббәте Курчак кызның йөз чалымдан үзенчәлекләрен эзлейди. Үзе әкрен генә Курчак кыз, Курчак хатын дип тора ди.